Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Ул безне үзенең матур җырлары белән сөендерә. Аларның күбесе тиз арада хитка әверелә. Ул җырларны, ул язган матур җырларны татар эстрадасының популяр җырчылары башкара. Дөнья студиясендә бүген кунакта танылган композитор, автор башкаручы Айдар Тимербаев. Исәнмесез, Айдар? Исәнмесез, хәерле көннәр барыгызга. Сезне студиябездә күрүебезгә без бик шат. Рәхмәт, тапшыруыбызга чакыргач килгәнегез өчен. Айдар, менә тамашачыларыбызны бик таныштырасым килде сезнең иҗатыгыз белән. Чынлап та мин әйтеп үттем, ул бик популяр дидем. Татар җыры конкурсы булсынмы, Болгар милли премиясе конкурсы булсынмы, онда безнең җырчыларыбыз кай вакыт менә күзәтеп барам. Бер генә җырчы түгел, хәтта берничә җырчы сезнең җырларыгызны башкарып төрле номинацияларда җиңү яулыйлар. Бу бит инде популярлык дигән сүз. Менә әңгәмәбезгә күчеп, сезнең популярлык сырлары хакында сөйләшкәнче, мин башта тамашачыларыбызга бер видео тәкъдим итәсем килә. Анда сезнең кайбер җырларыгыздан төзелгән менә шундый попури, аннарысын без әңгәмәгә күчәрбез. Яхшы. Исеңдәме, ялгыш кына, сине үземә күзләр салдым. Әмин юләр, шуннан бирле телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы? Юләр дейеп, юләр булсам болым мәйдә. Ә шулай да сине бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Йөрмәсәндә эзләп берәүне дә, син күренә белгән күзләремә. Түрләремә кереп, йөрәгемнең иң кадерлем булып кала белдем. Әйткәннәр сайын, әйтеп туялмыйм, әйтәселәрем, килә яңадан. Әле дә ярый, күңел күзләре, бер-беребезне күрми калмаган. Икебезгә бер яңа утабыз, икебезгә бер узар юлабыз. Мандый бәхетләр, бездә генә де, икебезгә бер, икебезгә бер. Әй, усал яңгыр син, килдеңме? Көтмәгән идем бит. Килдең син ашыга, ашыга. Ниятең түгел тик яхшыга. Шылансын әле бу дисеңдер. Утындай яшыңның күйсен бер. Тик миннән көләргә юк чара. Соңардым әй яңгыр. Яшьләр килсә әгәр күзеңә, ышанышың бетсә үзеңә. Бушатма күңелең ятларга, үз тиңең әйбәтсер сакларга. Язмыш илләрендә сыгылсан, ялгыш кына абынып егылсан. Кул сузма син үткән киткәнгә. Ышан бары гөмер иткәнгә. Илисеңме алып киләм сиңа, бу дөньяның үзеп бар гөлен. Юк үзмәле үзмә, ким түгел бит бердә, гөлләргә тим синең күңелең. Бул үземә генә, бул үземә генә, без икебез тигез яр икән. Тулып күңелең. Айдар, менә без карап киткән видео, ул әле сез иҗат иткән җырларның мөгаен бер тамчысы гына дир әйбит. Әйтегез әле, үзегез санап караганыгыз бармы? Гомумән, инде сезнең менә
Нишәләп җырыгыз бар? Мин 1990 елдан бирле яза башладым. Иң беренче җырымны мин Равил Харисов җырлады, гафу итмә мине дигән. Хәтерләсәгез инде. Әйе, әйе, хәтерләмәдем. Аннан соң Илмира Җемалетдинова, алар бер төркемдә эшлиләр, мирас төркемендә. Илмира Җемалетдинова, ул хәзер Җәмилә инде, ул Швейцариядә яшәсә, соң каядыр. Шулар җырлады. Әйе, әйе. Болгар кызлары җырлый, син бергә мин чакыр дип, менә шуннан киттем шул еллардан, студент вакытлардан. Теге менә урысларда бар бит әле, шундый бер гыйбәрә, он проснулся популярным дивендә, әйтәләр бит инде, ул йолдыз булып уянды диләр. Сез үзегезне популяр композитор Айдар Тимербаев буларак, менә йокыдан уянганда нинди җыр белән дип әйтегендә бу очракта? Популяр дип әйтмәс идем инде, нәрсәсе бар ул. Минем өчен гадәти әйбер. Ул минем хобби. Мин үзем композитор түгел, теге композитор дип зур, композитор ул зур сүз. Анда ниндидер музыкаль әсәрләр, язарга симфониялар, андый шундый. Менә шулар инде дөрес итеп әйтсәк, шулар буладыр композитор. Мин дә ничектер көйче дип әйтим инде үземне татарча әйтеп әйткәндә. Шулай да безнең бүләләр бит инде, менә профессиональ композиторларга бүләләр һәм үзешчән композиторларга бүләләр. Ләкин инде бүгенге көндә әгәр дә сезнең җырларыгызны шулкадәр күп җырчылар башкара икән, композитор дип үзегезне атарга да сезнең хокукыгыз бардыр дип уйлыйм әйтер бу очракта. Белмим, ул турыда уйланганым юк. Менә мин теге шундый сораулар биргәндә көйче дип әйтергә ярата. Көйче дип әйтсәң дөресрәк булырлар инде. Шуңа күрә. Сез бит үзегез дә җырлыйсыз. Мин әйтеп үттем тамашачыларга, автор башкаручы дип әйбәт. Әйдә, сезнең үзегез җырлаган берәр җырны да тыңлап китик әле башта. Әйдәгез. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим. Әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язды? Күрештереп калды ике безне бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагын да. Соң булса да күреп бөтенләйгә диеп кайтарасың килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Бер күрештек бары, ләкин истә калды, күз алдымнан китми карашым. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә, йөрәкләрнең ярсып янасын. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагын да. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Айдар, менә бу урында шундый сорау бирәсез килә. Үзегез җырлар язасыз, әйбәт, үзегез җырлыйсыз да. Менә җырны язганда күбрәк ләззәт аласызмы? Әллә инде үзегез язган җырны сәхнәгә чыгып тамашачы каршында аны башкарганда күбрәк ләззәт аласызмы? Теге кайф кайда күбрәк? Икесендә дә, әгәр дә кул чапсалар, тегендә дә, монда да, монда язганда инде бөтенләй бер нәрсә турында уйламыйсың бит, шунда музыка дөньясына чумасың. Анда ул үзе бер ял итү, минем өчен ул рәхәтлек алу. Шуның өчен мин аны хобби дип атыйм. Кеше бит кемдер балыкка йөри, хобби була ул эшләрен ташлап шулай. Ә мин менә мин иң ял, иң рәхәт, иң ләззәтле алу җыр язу, шигырьләр укып, җыр өстендә эшләп утыру инде. Ул һәр вакытта да килеп чыкмый, әлбәттә. Ләкин килеп чыкмаган очракта да мин аннан ләззәтләнеп утырам. Менә бер генә сүз әйткәндә хобби инде мин. Ә менә җырны язганда бу хит булачак. Бу точно хит булачак дигән менә шундый бармы ой? Әйе, кайбер менә иң уңышлы җыр инде ул шигырьгә гашик булсаң, шундый матур сүзләр килеп башына булгач инде укыйсың да, ой, сразу менә синтезатор урынына алдына куям да шундук язылып ата ул менә. Ул
Ondan соң тыңлап отырасың, мен яздым екен немана деп, мен теге өзің дә белмейсің, мен шундый ниндер бер. Мен ул Илхам килгән вакыт, чын Илхам килгән вакыт шулдыр инде. Мен әйе шундый шундый үземә дә ошый торган булай инде бик каты шул. Һәм ул сизле, сизле. Алдан ук интуиция белән шундый сизмләр булып туйган. Әйе, сизле, ондан соң җырның хит булуыннан битәре башкаручысы да, башкаручысыннан да тора. Башкаручысына хәтле әле музыкаль бизәлеш, аранжировка, аранжировкадан тора. Аранжировка шулай ук җырны үстерә дә, үтерә дә ала. Менә шулай хәтле. Шулай, аннан соң җырчыларның урысча әйтеп әйткәндә выразительное пение дигән әйбер кайберләргә җитеп итми. Күңел кешенең күңеленә кертеп җиткерә алмый. Туры гына аның тавышы да матур булырга мөмкин. Ул шундый профессионал җырчы булырга да мөмкин. Ләкин менә шушы ничек сәнгатьле итеп җырлаумы дип әйтим инде менә җитеп итми кайберсендә. Менә мин теләгәнне биреп бетереп булмый җырлаша. Шуңа күрә монда күп нәрсәләрдән тора. Бу хит булды дигәндә, сиңа хит булды дигән сүз түгел. Аннан соң инде күп нәрсә әйләндерүдән тора. Әйләндерү дип инде раскрутка дип әйтәләр, урысча әйтеп әйткәндә. Шуңа күрә болар бер-берсенә бик нык бәйләнгән. Мин әле хит яздым дип кенә ул хит булмаска да мөмкин. Шуның өчен Айдар, алай булгач, менә бу уңайдан хәзер миндә берничә сорау туды, әйме мин сезгә аларны һичсез бирергә телим. Әйтик, менә җыр. Сез үзегез кайсы урынга кемне беренче куясыз? Җыр хит булсын өчен, җыр популяр булсын өчен беренче урында кем тора? Шагыйрьме, композиторме, җырчымы? Менә бу өч кешене кайсы урыннарга билгеләр идегез? Әйе, менә шагыйрь бик матур сүзләр булса да, аңа тиешенчә язылып бетмәсә ки бит, менә тиешенчә дип инде матур ки булмаса бит инде ул чыгып китә алмый бит инде, шулай бит. Мин язып кына тагын кемдер, ну, күбрәк композитордан тора дип уйлыйм. Чөнки менә мин үземнең җырларга килгәндә, менә мин бит инде әле продюсер иттем Ризат белән Зениттында инде, менә алар. Мин җырны язам, менә моны җырлыйсыз дип үзем әйтәм. Һәм аннан соң җырны яздыргач аранжировка шулмый икән, мин үзгәртерәм. Кайбер аранжировщиклар үзгәртми, юк, менә шулай, шулай булмый икән, мин әйтәм, акчаны түлә дә икенчегә бирәбез. Өчәр дүрт бер җырга дүрт аранжировка хәтта эшләткән бар, хәрбесенә түлибез. Шулмый, итми, моның белән теге мөнәсәбәтне бозмас өчен ансына да акча бирергә туры килә инде. Менә шулай итеп, ләкин менә менә аларга килгәндә, Резинер белән Ризатка килгәндә без аранжировкалар өстендә бик нык эшләбез инде. Җиренә җиткергә тырышабыз дип әйтим. Вадим Захаров белән дә шулайрак, шулай ук Илсия Бәдертинова белән Рифат Зарипов белән бик тыгыз элемтәдә эшләбез бит. Алар белән дә инде мин аранжировка килгәндә үземнең фикерләремне әйтәм һәм үзгәртүләр кертәбез инде. Кузалларым тыман, үйләр суык сыман, яшәүемнең тәме калмады. Гафулар итимә, аңлыйсылар килә, кыен ләкин сине аңлау. Ян
رجالات Yani şekiller rite bulasın mullayte tuzi gale dise bergeller ay dugin eşinel ana taralaptı gel hıyanatın bitul hıyanat şağırlar bilen şeksiz Şiirlərini özünüz izləb tapasınızmı? Sizə onları təqdim etələr mənə şiirək. Şairlərə gəlgəndə mənə özləri də təqdim edibnə Rüstəm abi Zakovan özü bir idi. Daim yerə üstə sulayındı. Onun bilan qayran yerlər yazıb aldıq biz. Mərhum Avur Turaq yəni bu səndən. Bulay mənə İlsiyar abi İxsanovun özüm tapamində onun mənə Ənğəmət Nabayevnin Ақтарым мен яратқан шағырым бітіне Нұрғамат Набаев, Фәнит Абай Ярулин, Ақтарым Нияз Абай Ақмалов. Мен ғыммен шиғырларға езірға яратам. Жертекістің аты өле шиғырларға. Лекін оңды тегі күңілге өтіріп, керіп, шылай кей тұдыратырған шиғырлар бей көп шырамай. Шағырлар білен ұртақ тіл табу ауыррақ ма? Әлі артистлар білен ма? Элек бірінші күні ішілей башылағанда, мен яза башылағанда, мен көп бір әйдім жаршыларға тек көрсеті әйдім енді. Қой бірсі қорапта тұрмағандыр енді, е жауапта бермелері, мұна ол бек ауыр уақытлар енді, мұна ол уақыт, бірінші уақытларда артистлар білен табу, тіл, ортақ тіл табу ауыр еді. Қазір керісінше, керісінше, бүтін күші дәз жырсыры, Аллаға шүкір, Аллахты әлі илхамнан айырмасын деп әйтегенде. Шағырларға келгенде шулай оқ, оңды ауырлықлар келгені оқ. Келгені оқ деп енді шағырлар бейді олар жертексті язушылар шекелі тез-тезгіне язып, бүгін екеншін-екеншін етіп отырмайлар. Олар бейді ұрыш әйтіп әйткенде серьезный ирақ кішілер енді. Ләкен мен біз кімлер білен үшілесек те шағырлар білен бек яқшы мінесебетті. Көбісі бек зұр рахметлі. Не үшін дегенде бетінде бар бір китапта ұятуыл сөзлер бір қәл бүтін қалыққа. Жыр бетінде ол шағырны да тонытта. Жыр оның әсерлерін, оның шиғырларын да дүнияға шығады деген сөз. Мен біз Камил ағай Сағдатшын білен бек көп жырлар яздықсын ғыраларда шылайық. Кімлерді дір әйтмей қалдырсам, ғафу етерлер енді. Ләкен менің ең көп сөзлерімнің авторы ол Айдар Менқажев. Шының қатылы бек мәғінәлі, біз аңғыла бек көп матур мәғінәлі жырлар ижат еттігенде, қазірді ол ағаш күн, бүгін күнде де ижат етіп тұрамыз. Ол бетінде қар бір ижат күшісіне заказ бойынша шырға тұра келей ме? Қойадыр, тігі өзінің илхамың біләңгіне түгіл, кімдір нәрсәдір заказ бере, қой вақытта ол заказлар оңышлы да болырға мүмкен, оңышсыз да болырға мүмкен. Әйтек мұна Хания Фархи заманында бет заказ білен язылған Петреш жүрі білен тонылып кеткен еді, мұна шының шекілі. Лекен мұна бұл заказ деген әйбір оның нешіктір сөзі де бей көп матур түгіл шекілі ме? Шолай да заказ білен ішілегенде сіз лезет аласыз ма? Әлі енді ішілерге де ішілерге кінен? Бұл сұрауға дүрісін мұна әйткенде мен заказға язмайым. Мұна нешік? Ол ұтырасың да нәрседір язып қарайсың, е бір жерға шығын, е бір жерға шығын бұл ауыл. Мен әмін әші үшін ай күй яза әлі деп берселер де, матур болса да яза алмаймын. Мен язам, өзім үзіленіп табып, мен әші оңа қашық болып, мен әші... Заказлардан баштартасыз? Әй, көп баштартым заказлардан, оның сон бүтін жерчыларға да язмайым деп әйту әлекін болып отыру болар енді. Тегі ол бет любой уақытта отырдыңда яздың түгіл. Мен қазір күнде популяр жерчылар білен ішілейбіз енді, сонап өткенлер білен де, мен сұңғараларда Гүзәл Оразова білен. Тимай Фуқада бір оннан артық мұязып берді менде. Ландышлы Иманжанова білен біздің көп жарлар, Илдар Ахметов білен. Сыңғыраларда Әнвер Нұрғалиевқа да яздық енді бірінші әні. Данир Сабировқа, Рифат Зарипов, менің 36 жарымына башқара.
Ризат Зинерлары, мен хәзер Азат Алтыфазлыевларга да язапшылык. Мен шундый рак җырчылар белән дип әйтәм. Айдар, менә Фирдис Темаев дигәннән, Фирдис Темаев бит ул үзе дә яза җырлар, әйме? Менә бу шыракта аңлашыла, ярар башка җырчыларга сез язып бирәсез, алар аны җырлый. Менә үзе дә автор башкаручы булган, үзе дә җырлар язучы кешегә икенче бер җырлар язучы кешенең җыр бирүе ул бит әле ул ниндидер аның килеп бетмәгән якларын күрергә мөмкин. Ул ничектер нәрсәнедер ошатып бетермәскә мөмкин. Менә бу очракта сез Фирдис Темаев белән ничек уртаклык табасыз һәм ул сез язып биргән җырны ничек башлау кабул итеп җырлыймы әллә инде үзгәртәме? Менә шул үзгәртүгә килгәндә мин катгый рәвештә каршы. Мин нәкъ мин язганча бу җырларга тиешләр. Һәм Фирдис Темаев аңа ризалаша. Фирдис Темаев та аңа ризалаша, бөтен сездәр ризалаша. Ризалашмаса ул җырны бүтән кеше җырлый. Шулай, Фирдис Тимаевка килгәндә без аның белән дуслар, аңлаша башлыйбыз. Мин аңа җибәрәм, мин бит инде барбер тоемым кемгә кайсы җыр. Менә яздың икән, язганда бу моңа буңа язам дип әйтеп язмыйсың инде. У просто ләззәт алып язасың. Аннан соң инде мин әзер булгач инде минем шамалысың. Әзер булгач беләм инде кемгә җибәргә икән. Берсенә ошамаса икенчесе беләм кемгә туры килә икән. Ул минем иҗатымны хөрмәт итә, ярата. Шуңа күрә мөрәҗәгать итте, миңа да яза иде. 12-ме, 14-нче елны. Син искә дә бәлки алмыйсың да. Ә мин дәштем әле үзмәдем. Юк шул онытмадым. Әй син яшьлек ярым. Сине генә зәли күзләрем. Белсәң Удалар кебек яным, синнән сәләмә генә килсә дә. Әйттегіз, біз оралышабыз, біз дуслар дедігіз, шылық башқа композиторлар білен, олар бетінде шылайық, өзіршен композиторлар деп әйтәбіз енді біз аларына. Мына қазіргі уақытта бізнің композиторлар бірлігі бар. Ләкин онда көбірек мінәші профессионал композиторлар бізіні өзіне топлый. Бізнің өзіршен композиторларының өзіне бір үйіші, бірләшіп, үшлей тұрған, оларының ұртақ проблемаларын көтере тұрған бірлік бірінде үйішмада йоқ. Гомумән, менә сез үзегез аның хакында сүз бик күп бара, һаман оеша алмыйлар алар. Кирәк нәрсәме менә сезнең шәхсән үзегезгә мондый әйбер? Мин әйтеп үттем бит, минем хоббием дип. Бу турыда бетнәй уйланганым да юк. Кирәк микән ул, кирәк түгел микән? Мин үз эшемне эшлим. Менә болай караганда татар халкы өчен дип караганда кирәктер. Аннан соң кирәктер дип уйлап йөрим инде мин. Булсын иде шундый әйбер худсовет шикелле. Худсовет карасын иде бөтен радио телевидениегә кергән җырларына тикшерсен, сүзләрен, көен менә шулай булса әйбәт булар иде. Без бит инде барыбер җырлар белән тәрбиялибез, үзебезнең телебезне шулай бит инде кеше халкыбызны тәрбиялибез. Телебезне дөрес итеп менә мәгънәсез рәк сүзләргә язылса бит җырлар
бәләкәй балалар бит шуны тыңлап үсеп, ничектер дөрес сөйләми бит барыбер. Айдар, менә бу урында, беләсезме, минем сезнең гаилә тормышыгыз белән тамашачыларны таныштырып үтәсем килә. Сез кайсы яклардан? Сезнең гаиләгездә кемнәр бар? Үзегезнең дәвамчыларыгыз, балаларыгыз кемнәр? Шулар хакында кыскача. Мин үзем 1971 елда Саба районының Татар кишермәсендә тудым. Шунда үстем, шунда белем алдым. Кишермә мәктәбендә. Аннан соң 1989 елда Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты дигән вакытта институтның режиссерлар әзерли торган бүлегенә укырга кердем. Шунда инде иҗат белән шөгыльләнә башладым. Аны тәмамладым 94 елда, шул 1994 елда инде. Гаиләгә килгәндә минем тормыш иптәшем Гөлнара исемле ике улым бар. Ол улым Казан дәүләт федераль университетының юристлар әзерли торган бүлеген тәмамлап, магистратураның инде соңгы курсында. Кеше улым 8 яш, ул 96-нчы гимназияда укый. Ә тормыш иптәшем РКБ 2 дигән больницада лабораторияда эшли. Балаларыгызның музыкага тартылу бармы? Бәләкәй музыка мәктәбенә йөри. Олысы ул юнәлештә кызыксын утапмады, шуңа күрә ул шул юрист белемен үзләштергә яшьтән үк шуңа кыйылды. Менә һәрбер кеше әйтә бит инде иҗат кешесе, менә мин иң беренче әсәрне язганнан соң да шигырь булсын, музыка булсын, әйме, менә хатыныма күрсәтәм, балаларыма күрсәтәм, сезнең иң беренче кем? Минем иң беренче ул яктан мин икеләтә бәхетле тормыш иптәшем, мин беренче күрүдә үк гашык булдым аңа. Ул минем илһамчымдадыр инде иң беренче җырларым, бигрәк тә хәзер дә мин иң беренче аны чакырам. Ул нинди генә эш эшләп ятса да, аны дәшкәч, ул бөтен эшен ташлап, аннан соң килеп тыңлап, ике ул индикатор шикелле аның йөзенә карагач мин беләм инде. Ул бит инде үзеңнең балаң һәрберсе үзеңә матур дигән шикелле. Җырында шул шикелле башта. Менә ул мин бик зур ярдәмчем, бик зур трек миңа иҗат иткәндә, һәм ул миңа булса, бу җир кемгә бара икән, ул миңа караганда алданрак та әйтә. Аннан соң, аһа, мин әйтәм, шулай бит әле дип. Шуңа күрә без бергәләп иҗат итәбез дисәм дә, ялгыш булмас. Рәхмәт аңа. Әти-әниләрегез? Әти-әниләргә килгәндә, без гаиләдә, беренчедән гаиләдә 4 бала, 2 абыем бар минем, бер сеңлекәшем бар. Әти минем шулай гармоннарда уйнаштыргалы иде инде. Миңа теге барбы шул сорауны бирсез, алдан айтып куям. Кемдән күчкән дип инде. Әти минем шулай баяннар, баян түгел, Италияда уйный, шулай җырлашып, җырларга ярата иде инде. Әнием, мен килгәндә әнием бик укымышлы, ул хәзер дә ул бер газетаны да калдырмый, укып бара, китапларда укыган шундый. Ул шигырьләр ва гомумән әдәбиятка гашык кеше. Элек битендә төрле мөмкинлекләр булмаган, бик яхшы укыган ул 7-нче класстан соң, 8-дән соң, аннан соң укый алмаганнар инде. Шигырьләргә, шигърияткә гашык булам шул әнидән килгәндер дим, ә музыка өлкәсендә килгәндә әтидән күчкәндер дип әйтәм. Минем әтием 35 ел җитәкләде икшермә хәлибе пекарнисын. Мин шунда үстем дияргә була инде, шул менә мин үземдә шул бер 15 ел элек сатып алдым үземә, хәзер без ипи пешерәбез. Төп эшем минем ипи пешерү, бу җырлар язу хобби. Миңа әйтәләр, кайсы ипи пешерү якынракмы, әллә җыр язумы дип. Мин бүлеп әйтә алмыйм, монсымы тегесеме дип, икесе дә якын. Яраткан эш белән шөгыльләнәм, Аллага шөкер. Әниләр турында да сүз чыкты, гаилә турында да, сезнең хатыныгыз да, ул да бит инде әни кеше. Сезнең бик матур җырларыгыз бар әниләр турында язылган, әйбәт. Шуларның менә беренчесен тыңлап китик әле. Барлыкта бит яшьлек сыман,
Ул җирдә кунаклына Кемгәдер килеп тә тормый Ул болгой тыйнаклына Яшәгән кадәр яшәмәс Ятты җир йөзләрендә Ялгыз калмасын әниләр Чалгыныр күзләрендә Яшәгән кадәр яшәмәс Онытмагыз шул хата Бер киткәч кайтарып булмый Кадерлик исән чакта Яшәгән кадәр яшәмәс Онытмагыз шул хата Бер киткәч кайтарып булмый Кадерлик исән чакта Әгәри гыдыр күзләре алда ни көтә икән Кемнәрнедер пар фанатлар, кемнәдер ялгыз җиркән Бәхет өчен күп кирәкми, бер җылы сүзең җитә Жан биргәндә бер тамышы сыу, дугасын өмет итә Яшәгән кадәр яшәмәс, онытмагыз шул хакта Бер киткәч кайтарып булмый, кадерлик исән чакта Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнекәй бу юлы Сагыныплар сәгатьләрне санап Көткәнсеңдер газиз улыңны Көттермәсәк кейді әнкәйләрні Әрнемәсін әлі жанлары Қайты ғайды, қайтып сүйіндірік Бәхітләргә бұлар сауабы Дейеп, уйлап куйгансыңдыр Жиллер кагылса да тәрәзгә Калгансыңдыр әнкәй шәйләреңне Кайнарлатып нишә мәртәбә Көттермәсәк иде әнкәйләрне Әрнемәсен әле жаннары Кайты гайда Кайтып сөендерик, бәхетләргә булар савабы. Байлар, инде тапшыруыбыз ахырына якынлашып килә. Һәм тапшыруның ахырында мин генә түгел, гомумән бөтен алып баручыларның яратып сорый торган сорау ул. Чөнки хыял турында әйбит. Чөнки бер генә кеше дә хыялсыз яши алмый. Менә хыялмы ул сезнең, максатмы ул сезнең, белмим, ул сезнең күңелегездә ничектер. Шулай да Киләчәккә менә сез нинди караш белән яшисез, нинди уй белән яшисез? Киләчәккә минем иң зур хыялым сау сәламәт булу. Үземнең, гаиләмнең, дусларымның, якыннарымның сау сәламәт булу. Начар шәһәрләр мин дә әйтәм, юк барына төзәрсең инде, Аллаһ Тәгаләле начар шәһәрләрдән сакласын дим. Үземнең, якыннарымның менә иң зур хыялым шул. Әгәр дә саулык сәламәтлек булса, калганын барсында эшләп була, исән сау кешегә бар юлларда ачык хәзерге көндә һәм илләребез тыныч булсын иде дип әйтәм. Әнием узагырак яшәсен иде. Күбрәк бала булып яшисем килә. Бу теләкләремне бар кешегә дә телим. Шулай ук сезгә дә. Рәхмәт. Менә әлбәттә инде Аллаһ Тәгаләм шушы илһамнан аермасын иде. Амин. Амин. Айдар Бик зур рәхмәт сезгә менә шушындый. Бүген без тапшырубызда катнашып, эшкерсез җавапларыгыз өчен без чын күңелдән сезгә уңышлар теләп калабыз. Сезнең җырларыгыз әле киләчәктә дә безнең тамашачыбызны куандырсын, сөендерсин. Шундый матур тәрбия биреп, алар яңгырап торсын. Уңышлар теләп калабыз сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Бик зур рәхмәт тамашачыларга безнең белән булганыгыз өчен. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген дөнья студиясендә кунакта танылган композитор,
автор башкаручы Айдар Тимербаев иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһетдинов алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.